Хәерле көн, исәнмесез мөхтәрәм коллегалар. Бүген Татар информ матбугат үзәгендә без Әтнә дәүләт драма театрын чакырдык. Әтнә театрына быел 100 ел һәм шул уңайдан безнең студияда Әтнә театры директоры Ленур Зәйнуллин, баш режиссер Рамил Фазлыев һәм артистлар Марат Хәбибуллин белән Гүзәл Гафарова. Хәерле көн, исәнмесез хөрмәтле кунаклар. Беренче сорау Ленур әфәнде сезгә булыр. Әтнә театры 100 еллыгын ничек каршы ала, ничек үткәрәчәк? Рәхим итегез, кнопкага басып сөйләбез, ярыймы? Беренче чиратта шуны әйтеп китәсе килә. Без быел беренче тапкыр Бердәм Россия кысаларында кече шәһәрләр проекты буенча грант оттык һәм шул грант ярдәме белән без Морис Метерлингның Күк кыш, синяя птица дигән әсәр инде бу сәхнәләштерергә. Аның менә режиссеры булачак инде үзебезнең театрыбызның баш режиссеры Рамил Фазлыев һәм икенче спектакль безнең Галиәсгар Камалның безнең шәһәрнең серләре планлаштырылган, шулай ук шушы театр сезонында сәхнәләштерелгән. Һәм инде әлбәттә менә без шушы беренче спектакльне әйтеп узган Морис Метерлингның Күк кыш спектакле белән үзебезнең 100 еллык юбилей кичәсе оештырырга планлаштырабыз. Инде ул безнең ноябрь ахырында сәхнәдә тамашачыга тәкъдим итәргә әзерләнәчәк. Юбилей 100 еллык юбилейны инде без нинди чаралар уздырдык дип тә әйтә алабыз. Моннан бер, мәсәлән, 2 ел элек без шушы Әтнә театрын бик зур дәрәҗәгә илткән берничә спектакльне шулай ук яңадан шушы яңа труппа белән сәхнәләштердек, аны яңадан торгыздык дип әйтсәк була. Әйтеп китсәм инде ул, мәсәлән, Мирсәй Әмирнең Миңле Камал спектакле, шулай ук Хай Вахитның Ике килендәш спектакле, Чингиз Айтматовның Гүзәлем Әсәл спектакльләре бу безнең театрыбызның 60-70 елларда Бөтен Союз халык театрлары фестивальләрендә беренче дәрәҗә лауреатларга ирешкән шундый мөһим безнең театрыбыз өчен шундый мөһим спектакльләр һәм без аны менә шушы 100 еллыкка таба шушы спектакльләрне яңадан торгызу максатын куйдык үзебезгә. Менә әлегә шул һәм шушы ноябрьдә инде Аллаһы бирсә безнең театрыбызның 100 еллык кичәсе булачак шушы Морис Метерлингның Күк кыш спектакле белән. Хөрмәтле коллегалар, әйдәгез, әгәр дә сорауларыгыз булса, алдан кулыгызны күтәреп сорауларыгызны бирә башларга да була. Мин сез әзерләнгән арада үз сорауларымны бирә торырмын, шулай аралашып утырыйк, ярыймы? Шундый форматта узсын матбугат конференциясе. Рамил әфәнде, сезгә сорау. Әтнә театры бит инде ул район үзәгендә урнашкан театр, дәүләт театр статусында булса да, сез провинциаль театр дигән сүзгә үпкәләмисезме? Юк, әлбәттә. Чөнки бу бит все относительно вращается. Аның бит кай тарафта урнашуы мөһим түгел. Аның бит вращается качествосы. Если театр профессиональ статус бирелик дәрәҗәдәге театр икән, димәк ул лаек аңа. Шуңа күрә аның кай җирдә урнашуы миңа калса мөһим әйбер түгел. Ул Марс планетасында да урнаша может. Так что үпкәләмим бердә, үпкәләмим. Авылда провинция дип әйтәсе, авылда миңа калса кайдыр иҗат итәргә җиңелрәк тә җайлырак та, чөнки бу шәһәр гызыгысыннан бу ничек дип әйтим, бу темп авылда бөтенчәрәк, анда кайдыр уйланырга табигатькә якын, кайдыр уйланырга яхшырак дип әйтим. Халыкның, тамашачының игътибары җитә дип саныйсызмы сез? Безнең Әтнә халкы ул инде театрыбызның 100 еллык тарихы дип сөйләшәбез. 18-нче елдан оешкан театр. Әлбәттә инде бу халык театр иҗатында тәрбияләнеп үскән әбиләре, бабайлары, аныклары. Гомумән театр безнең халык театрны бик ярата, спектакльләрне карый. Бишәр, олшар, унышар мәртәбә килеп караган зритель дә бар. Әгәр дә процентное соотношение дип әйтәбез, әгәр дә
санасақ, мына миллионлаған шәһәрдә театрға йөри 3-4% халык. 3,5 миллионлык әтнә халкы безнең 264 урын, 3 көн премьер уйныйбыз. Әгәр дә процент белән санасагыз, менә ул 30%-тан артыграк килеп чыга. Шуңа күрә в этом соотношении әлбәттә инде калса халык не то что йөри, а просто театрсыз яши алмый дип әйтер идем. Рәхмәт һәм сорау беренче Татар-Информ Рузилә Мөхәммәтова. Рәхмәт. Рузилә ишетелми. Аңлавымча, димәк 30% икән, бу республикадагы иң зур сан булып чыга. Бер шәһәрдә, хәтта Казанда да 7-8%-тан артык түгел, әле бу арттырып әйткәндәдер. Димәк, Әтнәдә 30% халык йөри. Сорау Ленур әфәндегә, сезнең план буенча күпме халыкка хезмәт күрсәтергә тиешсез? Һәм менә шушы федераль проект буенча башладык инде. Сезнең счетка күпме акча күчте менә бу федераль проект буенча? Ул саннар сер түгел. Бер театрда да, сездә дә сер түгелдер. Һәм ни өчен бу спектакльләргә куярга сез приглашенный режиссерлар һәм башка кешеләр чакырылмады? Чөнки аңлавымча, республикадагы бөтен театрлар режиссерлар чакырып эшли, ниндидер бер яңа сүз әйтергә тели башка кешеләр белән. Ә сездә үзегез арагына эшлисез булып чыга. Рәхмәт. Безнең планга килгәндә, тамашачы безнең бер елга без 15,000 тамашачыга хезмәт күрсәтергә тиеш. Инде саннарга килгәндә, әлбәттә бу берәүгә дә сер түгел. Федераль программа буенча безнең счетка 6,800,000 меңнән күбрәк акча кирде. Режиссерга килгәндә, безнең әлбәттә бездә чакыртылып килгән режиссерлар бар. Менә безнең күптән түгел әле Илдар Хайруллин Чыңгыз Айтматовның Гүзәл мәсьәле спектаклен сәхнәләштерде. Инде 100 еллыкка дип багышлап куйгач, бу спектакльне без әлбәттә үзебезнең баш режиссерыбыз белән эшлисе килә. Киләсе театраль, шушы театраль сезонның яз көне безгә менә килергә тиеш Башкортстаннан Илсур Казакбаев. Аның белән шулай ук инде сөйләшүләр бара. Менә шул. Рәхмәт. Мин өстим инде, җәмәгать. Хөрмәтле коллегалар, хәерле көн. Аның менә катлаулыгы бар. Нәрсә дип әйтергә, ике сорауда берләштереп җавап бирәмдер. Провинция дигән мәгънәдә дә, башкасында да борынгы кеше буларак, элекке халык театры артисты җырактан кирип китим инде мин. 100 ел тарихны сөйләмәм, анда сезгә биргән материалларда барысы да бар. Әмма менә 10 ел элек булган, 10 ел элек без театрның 90 еллыгына әзерләндек. Ул вакытта Рамил әле Камал театрында эшли, Илфат Хакимов театрының җитәкчесе, мәдәният бүлеге мөдире, халык театры вакыты Күк капусы ачылса спектаклен куйдык. Хайвахитның менә нәгъ әйткәнчә инде кайчандыр Гамарабый Мәрданов куеп, бөтен союз фестивальләрендә җиңгән фестивальне кайтарып кысаларында һәм 90 еллыкка Камал театрында без инде 69 елдан бирле Әтнә халык театры, Камал театры сәхнәсендә үзенең иң уңышлы спектакльләрен куеп килде. Видеода Марсель Хакимовичның язмалары да бар. Без берәүгә дә сәхнәбезне бирмибез, хәтта профессионалларга, һәм Әтнәләргә гел рәхим итегез дуслар дип әйтеп торабыз дип. Күк капусын Камал театрында куеп, шунда 90 еллыкны уздырырга уйладык һәм Ирада Хафиҗан кызы ул вакытта мәдәният министры урынбасары, бүгенге безнең министрыбыз тәкъдим итте Илфатка пресс-конференция уздырырга зур иттереп, һәм менә без нәкъ 10 ел элек министрлыкта шундый зур очрашу уздырдык сезнең хезмәттәшләр белән. Анда мәрхүм Шамил абый да килде, Фәнис Җиһан Шавыл кичән барган безнең якташыбыз, Гамарабый Мәрданов килде, Рамил бар, мин бар, Илфат бар. Менә шуннан бирле иң күңелсезе җәмәгатемә 10 ел эчендә без ул әйттереп зурлап очрашканыбыз юк. Бу безнең гаеп әлбәттә. Без Әтнә театрында шу 10 ел эчендә нинди генә вакыйгалар булмады. Мулла спектакле чыкты, Гран-при алды Идел йортта. Шул спектакльдан соң күптән куерып җиргән фикер Казан артының үзенең дәүләт театры булырга тиеш дигән Әтнә халык театры күптән профессиональ статуска менде дигән сүзне мәрхүм Туфан абый күтәреп чыгып, шуннан безнең главабыз аны күтәреп алып, 8 район главасы бер көн эчендә хат язып, президент шунда безгә дәүләт статусы бирде. Шул вакыйга булды, үзе кайтты. Менә бар бөтенесен әйтеп барды, нәрсә дип әйтим, җәмәгать
элекеге журналист буларак дип әйтеп булмый инде, элекеге журналист булмый, элекеге матбугат хезмәткәре буларак әйтә алам, бу бик начар әлбәттә, бик начар безнең өчен. Без артык тыйнакланып киттек дәүләт статусы алгач, без телевидениега, без интернетка, без газет битләренә омтылмыйбыз, без фестивальләргә йөрмибез. Не бит инде менә нәрсә дип әйтим. Авылның бер шибәрлеккә чамалы кызы утырырга мөмкин инде шулай иттереп. Җегетләр миңа карамый, ярар, минем тышым бик шибәр булмасам, эшем бик матур, табылыр әле миңа да бер шундый җегет, шундый матурлыгымны күргән дип утыра да, шуннан карт кыз булып кала. Бездә шуның шикелле җәмәгать сезнең белән эшләмәсәк, шундый карт кыз кенә калмагай дип минем кытым чыгып йөри инде, үзем әйтәм бит, газетада эшләгән кеше буларак. Мин дәүләт театрында, мин район редакторы вазифасыннан, Аллага шөкер, дәүләт театры булды дип, гади актер булып киттем, һәм менә шул гади актер булып эшләгәнемә бер дә үкенмим. Әмма дә гел әйтә киләм, җитәкчеләребезгә дә журналистлар белән эшләргә кирәк. Журналистлар белән эшләмәсәк без юк. Менә заманы шундый, яшәешебез шундый. Әгәр син матбугатта чагылмыйсың икән, син дөнья өчен юк. Менә шуны аңлап, менә безгә инде ниһаять шушы аң килә башлады. Беренче кыймак дип әйтим, менә сезне җыюыбыз. Ирне ирдә әйткән, ширдә әйткән хатын дигән шикелле, журналист кешене бар да әйтә, юк та әйтә, оешманы тем более. Әлбәттә, журналист булмаган әйберне юк иттереп яза алмый, ләкин инде менә кечкенә генә әйберне сез шуны зур иттереп, матур иттереп язсагыз, халык сезгә ышана, бу зур икән ди. Зур әйберне күрмәсәгез, ул күренмичә кала. Безнең җәмәгать күрсәтерлек тә, сөйләрлек тә әйберләребез бар, тарихыбыз гына түгел бүгенге көнебездә дип әйтәсе килә. Шул фикерне төгәлләп әйтим инде, менә әле килгәндә уйлап бардым, чыннан да журналистика дару кебек. Әгәр аның күләмен белмичә, чамасын белмичә куллансаң, ул зыянга гына китерә. Әгәр дә инде шуның файдалы икәненә ышансаң, аны әле кауып та өлгермисең, инде исемен генә атагач, аның файдасын тән сихәтләнә башлый, сизә башлыйсың. Менә нәрсәдән чыгып әйтәм, бүген иртә белән әзерләнәбез, дулкынланабыз сезнең белән очрашуга дип директорыбыз бик дулкынлана. Шул вакытта аңа хәбәр килеп иреште. Президентыбыз әле бүген генә безнең Кыргызстанга Гүзәл мәсәл спектакль белән бару гастролена рөхсәт биргән. Алла бирса, сентябрь азагы булырмы, октябрь башы булырмы? Бу Чыңгыз Айтматовның безнең бәйле. Гүзәл мәсәл белән менә шуңа безне чакырганнар, әле әйтеп калган иде, теге министерствода алмашынулар булып, Айрат Миңнемуллович вакыт әйткән, ул китте кызганча каршы, ул безне онытмас дип уйлыйбыз, ул хәзер сезнең хезмәттәш. Менә бүген генә килде шундый хәбәр, күрәсез, менә сезнең җыгынтыдыр дип уйлыйм инде. Шулай иттереп, пресс-конференцияга әзерләнгәндә шундый хәбәр килгәч, моны бик әйбәт фал дип кабул итәбез. Киләчәктә өметләнәсе килә, сезнең белән шулай эшләргә, без сезне Әтнәгә дә чакырасы килә, премьераларга чакырасы килә. Бездән инде ул, бездән тора, без үзебез эшләп бетермибез. Аннан соң яшерен батырын түгел, җәмәгать ансын язмасагыз да була, Әтнә инде, Әтнәне белгән кешеләр менә монда бар, олы кешеләр. Алмаз абый, Риман абый, без Әтнәдә Габдуллахат Гыйльфанович Хакимов дигән безнең бик яхшы главабыз бар. Без аннан узып бер нәрсә дә эшләмибез. Шуңа күрә Әтнә бара да инде ул алда. Бәлки бөтен кеше үзенчә эшли башласа, аннан соң без әллә кая калырык. Инде главабыз ишетеп беләсездер, чит җирләрдә булды. Шуңа күрә менә ул пресс-конференцияны белән согласовать итә алмадык, но киләчәктә Алла бирса, чакырырбыз, кайтып Әтнәгә. Әтнәнең карарлыгы бар, театрыбызның карарлыгы бар. Театр янында гына президент фәрманы белән 14 фатирлы машинада, 14 әйтим, 14 фатирлы 2 катлы йорт салып куйдылар бер ел эчендә. Безнең артистларыбыз шунда яши, чәпәләй киеп кенә, шортиклар белән генә репетициягә керәләр. Шул хәтле матур, шул хәтле күңелле яшиләр. 7се иләнде, 12 бала туды буга инде, тагын ничәсе декретта. Урышып торалар, тип торалар. Әлбәттә катлаулы менә режиссерга бик катлаулы, гел ввод кирәк. Спектакльләр төшеп кала. Унибез бер ел, 2 сезон унибыз да спектакльләр төшеп кала менә дигән кеше күрмичтә кала. Аның карау күңелле, үсәбез, алга барабыз. Менә шул. Рәхмәт, Марат. Рәхмәт. Сөембикә журналының сорауы бар. Артистлар турында сорау бирмәкче идем. Артистлар мәсьәләсен ничек хәл итәсез? Мәсәлән, үзегезнең җирлектә туып үскән өметле яшьләрне укытып чыгарасызмы? Яисә инде сезгә театр училищесеннән дә сәнгать институтын бетергәннәр кайтамы? Актаныш егетенең Әтнәгә кайтасы киләме икән мәсәлән? Лилия, әйтегез, бу уңайдан менә Гүзәлдән сорыйк әле аның Әтнә театрына эләгү тарихын. Яшь артисткабыз,
Мен өзім әтне яғынан, Күшәр ауылынан, шуңа күрә театраль училищені оқып бітіргеннен соң, мен инде әтне театрына қайтырға болдым. Дәүләт статусында бирелгән, инде яшьләргә үсәргә дә мөмкинчелек бар. Шуңа күрә әтнәне авыл дип тормыйсың, Рамил абый әйткәнчә, анда үсәргә мөмкинчелек бар. Табигатькә якын буларак, чөнки артист кешегә ничектер хыялланырга, русча әйткәндә творить итәргә уединение кирәк. Шул табигать белән ничектер шулай кушылып дип эшлисең. Дәвам итәсе килә инде шул Актаныш егете дигәннән, безнең театрда Актаныш кызы эшли. Беренчедән ул яклар инде кызыгалар әтнә ул Казанга якын. Һәм безнең Марат абый әйтеп киткәнчә инде театрның күршесендә генә 2 катлы йорт бар, торырга мөмкинчелек бар. Менә хәзер соңгы елда дип әйтик инде безнең труппада 25 артист эшли. Һәм инде бөтенесе дә безнең әйтик тору урыны белән тәэмин ителгән, аның белән бездә проблема юк. Күбрәк артист шуңа кызыгып килә. География бик зур безнең актерларның. Мамадыш, Мөслим, Буа, Апас, Балташ, Кукмара, Чаллы, Ичалының үзеннән дә бар алсуы. 21 артист бу мөмкин дә аякта басып торган труппада. Ну шуның ничәсе 8-9 безнең халык театрыннан калган, ветераннар дип әйтик инде минем шикелле, профессиональ белеме булмаган. Беренче сезоннан кайта башлады безнең театр училищесына, шуннан институт бетергәннәр бар хәзер. Югары белем алалар күбесе инде беренче кайткан җегетләр, кызлар безнең дипломнар алып чыктылар, югары белем алдылар. Калганнар укый, безнең даже Сылу Бәйрәмова, безнең өлкән актрисабыз дип әйтик инде 55 ме. Ну хәзерге реформалар буенча яши инде ул 55 ел әле түгел. Быел керде Алабуга киллиятенә читтән торып укырга. Менә инде юбилей җәмәгать сезнең барында күтәрәсе килә бу мәсьәләне. Минем исем китә. Хәзер Мәскәүдәндер инде ул яңа стандартлар кертәләр. Профессиональ берме булмаса актер булып булмый икән. Менә минем аңа бик гаҗәпләнәм инде. Сәләт бармы юкмы икәнен тикшермиләр, белем бармы икәнен. Сез моны күтәрегез әле җәмәгать, бездән соң чират сезгә җитә. Сезнең арагызда да бөтенегез журфак бетермәгән, күбегез укытучылар, филология укытучылары, бик әйбәт, бик талантлы журналистлар. Бездән соң теге ни әйткән шикелле, анекдоттагы еврей әйткән шикелле сезгә тотыналар. Ну бит иҗади һөнәрләрдә андый бер була аламыни, диплом буенча гына бәяләү. Менә хәзер шундый нигә әйтә, алып булмый сәләтле кешене театрга актер иттереп, аның белеме юк диләр сразу. Гафу итегез, ул сәләтле кешегә диплом алырга нәрсә комачаулый? Менә мәсәлән, мин театрга килдем, дәүләт театрына ничә яшьтә? 40-50-гә якын айганда. 48 яшьтә. Әлбәттә, мин югары белемем бар, һөнәри түгел. Мин бит очныга мине хәзер Фәрит Рафкатович үз группасына алмый. Законга сыешмый мин. 36 яшьтән мин бик җөрим, укырым, мин Шукага да барырым, мин Шекинне да барырым, бәлки укырга. Заочный уку нәрсә икән бар бездә беләбез инде җәмәгать. Теге диплом алыр өчен генә җылга 1-2 мәртәбә хатыннан эштән качып, Казанда типтереп ятып, аның актер буларак миңа файдасы буламы? Менә монда заочный укудан. Юк бит. Рамил Фазлыев җавап бирер. Сезгә нинди актерлар белән эшләү җайлы? Укыганмы, укымаганмы, аермасын сизәсезме? Әйт, Рамил дөресен. Аерым машинада кайтабыз. Бер машинада кайтсак та, Марат абый, әйтәсем килә шуны, миңа җайлы эшләргә шундый актер белән театрга гашыйк булган. Театр дип уйлап торган артист белән эшләү җайлырак. Белем ул, әгәр дә аның теләге көчле икән, аның кайдыр теләге бар икән, ул инде җирне тырный, ашый, чәйни, тырыша, эшли. Диплом булган кешеләр дә кайберләре килеп, әйдә, теге бурыча әйтсәк, лепи меня дип эшләү ул дөрес әйбер түгел, эш түгел, ул мучение, а не творчество. Дипломны бирүче дә үзегез түгелме, үзегез дә укытасыз бит? Укытам, нәрсә дисез? Укытасыз түгелме, дипломны бирүчеләр дә үзегез бит? Укытабыз, Рамил әле беренче курс чыгармада, әле беренче тәҗрибәсе Алла бирсә менә дигән актерлар чыгарыр. Әйдәгез чираттагы сорауга күчик. Алмаз абый, сезнең сораугыз бармы? Микрофон. Бар, мин тыңлап утырам, әкрен генә.
эш бик тыныч кына, матур гына, җайлы гына барган кебек, театрның мәшәкатьләре дә юк кебек, агымдагы кебек тыныч кына, талгын гына су кебек, ага кебек башланган иде. Ахырдан хайран проблемалар турында кызык кына үзенчәлекле сораулар бирелә башлар һәм җаваплар да бик кызык, Марат бигрәк әйбәт. Шулай шундый рухтарак барса бик әйбәт булыр. Әлбәттә, минем сораулар күп, әлбәттә, театрга. Бу турыда ничектер менә шушындый пресс-конференцияда киңәшү үзенә күрә бер кирәкле эш дип шутлыйм. Менә аның мәсьәләләре күп. Әйтик, менә тыныч кына барысы да әйбәт. Менә сезне җибәрәләр Кыргызстанга җибәрәләр. Менә сез үзәле мәсьәләне куясыз әйбәт. Мулланы куйдыгыз менә дигән анысына шатлар катырлык булды ул. Мин үземдәген бик мөкибән киттем ул театрны карап сезнең белән. Инде сез алып биреп шушыннан шушы дәрәҗәдән төшмәс һәм алга таба омтылырсыз, барысыз дигән уйлар бар иде, ләкин соңгы вакытта әллә ничә эшрәп торган нәрсәләр чыкмаганы сизелә башлады. Менә сез театрны тагын да популяр итү өчен, таныту өчен нинди ысуллар кулланасыз? Мин беләм, әлбәттә, классиканы куярга кирәк, җайлы, режиссерга да бер сүз әйтмиләр, чөнки зур автор, зур язучы язган буланы, аның репертуарын алсаң, кабатлау булса да, кабатлап кую булса да, аннан министерстводан бер сүз әйтмиләр сезгә, чөнки аның исемен язып, аның акчасын алырга була кайрып, бер сүз дә әйтмиләр, килешсез яклары булса да бер сүз дә әйтмәячәкләр. Әлбәттә, тәнкыйтькә ул дучар булачак, анысы сүз дә юк. Әмма ләкин тыныч тотасың үзеңне. Әгәр дә шунда инде бердә конфликт туган, җәмгыятебезнең бүгенге көнен шул хәтле шәп матч итеп язылган пьесалар булырга мөмкин, ләкин аның авторы билгесез булгач, ул үтмәскә дә мөмкин. Менә бу мәсьәләләр сезнең театр алдында тора торгандыр, әйбәт. Җаваплылыкка прегездә бәлки җаваплылыкка бармый торгандыр, үзенең өстенә алырга. Менә бу эшләр ничек тора сезнең? Бу сездә ниндидер бер авырлык тудырамы бу чорда? Кыенлыклар бармы бу турыда, әйбәт? Сез әйтик, нинди язучыларга мөрәҗәгать итегез? Сезгә репертуар җитәме? Язучылар язамы? Менә шул турыда кыюрак әйтсәгез, менә мин әйтик, автор буларак үземчә минем язган пьесаларым бар, анысы сүздә мин аны тәкъдим иткәнем юк беркайчанга, мин аны куймаячакларын беләм, чөнки ләкин канәгать булам үзем өчен генә язам, үзем өчен генә куям, үзем җырлыйм, үзем сөйлим, үзем көен язам, үзем кул чабам. Менә шулай получается. Чөнки ул үтми, цензурдан үтми, цензура бар, көчле цензура. Сез моңа минем сүзләргә бәлки каршы да тора торгансыздыр, бәлки канәгатьтер дә минем сүзләрдән. Әмма ләкин мин күпмедер сүз сөйләдем, нәрсә җавап бирәсез? Бу сорау директоргадыр инде, әйме? Ленур әфәнде. Аннан үзем истәрмен тагын. Репертуарга килгәндә, бу бездә генә түгел, бу бөтен дәүләт театрларында ул әсәрләр таба алмау ул бүген беренче проблема шул инде. Кемгә генә мөрәҗәгать итсәң дә, куярлык әсәр юк дип әйтәләр менә. Куярлык әсәр юк дип. Тамашачыны Алмаз абай, мин үпкәләп әйтмим, безнең мулладан соң җиңелчә генә булса да, бөтен җирдә, Мәскәүдә дә менә Сәйет Шакуровның Туган туфрак спектакле. Ничектер миңа, ничектер тагын да югарырак, тагын да... Менә бәлкем Марат абый әйткәнчә безнең... Мөгез чыгармыйча булмый хәзер, мөгез чыгармыйча булмый, кутанла алмыйсың. Гел алтын күкәйсә булмый бит. Киченнән дә журналистлар белмичә калады. Журналистлар белән эшләмәүнең бу нәтиҗәсе генәдер. Мөмкин. Чөнки менә без шушы әйтик гүзәл мәсьәл белән республика буйлап менә мин карап утырам билет сатудан гына имем. Без куйдык Балтачта. Икенче атнада куябыз Арчада. Уже Арчада 2-3 көн эчендә зал тулып бетте. Инде ул безнең өчен бигрәк тә ни булды? Элвингрейга да алай килмәгән иде дип халык. Бүгенге көн мәсьәләләрен кузгатам ул. Кешеләр мөнәсәбәте. Мәхәббәт ялкын, ул бар. Алмаз абый, мен җавап биреп карыйм әле. Без дөрестән дә теге министерство безгә бәйләнмидер, безнең теге репертуарга андый нәрсә юктыр, ләкин безне тәнкыйтьчеләр бик күреп бетерә алмый. Миңле Камалны куйдык. Без инде аны менә шул Гомар абый Мәрдәнов куйган уңышлы спектакльләрне торгызу кысаларында куйдык.
Нияз Игламов, тәнкыйтьчебез, кайтты премьерага, тутырып, авыз тутырып әйтте, спектакль, бу совок дейді. Бу совок, сіз мұның белән Казанга аяк та баса күрмәгез, кешегә күрсәтмәгез моны дейді. Менә безнең тәнкыйтьчеләр шулай дип кабул итә. Әгәр дә анда райком секретаре Гыйлманов, колхоз председатель Милли Камал белән райком өстәлендә фәхешлек кылса, карак Кылый Хәлим Сталин режимы жертвасы итеп күрсәтелсә, әлбәттә безнең тәнкыйтьчеләребез моны даже алтын битлеккә дә тәкъдим итерләр. Әмма без алай иттермәдек. Безнең спектакльдә инде без аны куйганбыз өлкән буын өчен дип. Әмма анда 16-17 яшьлек кызлар җырлап чыгадыр. Төрле караш бар тарихка да җәмәгать. Ул сугыш чорын кичергән, бала чаклар шул вакытта кичергән шул әби бабаларны әйтергә була. Алар ул вакыттагы идеология тарафыннан алданганнар. Алар Сталинның да бик әшәк кеше икәнен белмәгәннәр. Алар шулай иттергәннәр дип. Аларга хәзер шулай иттереп күзләрен ачыкма. Сез гомер буе жүләр булып яшәгәнсез дип. Әллә инде аларның шушы матур хатирәләрен аларны хәтерләр ул чорны аның бит адәм баласының хатирәсе шундый начарлыгы онытыла, яхшылыгы кала. Шуларны күз яшьләрен, саф күз яшьләрен чыгарыйкмы? Ни буларак, театр буларак. Безнең тәнкыйтьчеләр, мин җитәкче кеше түгел, мин җавап бирмим, мин артист кына, мин үз фикеремне әйтәм. Мәскәү тәнкыйтьчеләренә янә кушылып, шулай иттереп безгә ниндидер ниләр кирәк, бер телетапшыруда без Игламов белән әйтеп талдык, шәкәләшеп талдык. Сәхнәдән чыгарга тиеш, авыл сәхнәсе ни өчен түгел, кичкенә авыл сәхнәсе менә баскыч астында куйра кирәк спектакль, Бәдрәфтә куйра кирәк спектакль менә шундый нәрсәләр кертергә кирәк безгә дигән фикерләр әйтә. Җәмәгать безнең тамашачыбыз кара икмәк ашап туймаган рухи яктан. Без теге фуагра белән сыйламакчы булабыз. Менә шул гына. Безнең бу кыйблабыз, менә мин хәзер уйлап торам, дәүләт театры булган, бердән-бер безнең Вампиловны без куйдык, ансында Аладдинский кайтып куйды, Евгений Аладдинский куйды. Безнең гел татар әсәрләрен куябыз икән, инде ул теге махсус ният ул, әмма шулай килеп чыга. Без туган туфракны куйдык, әлбәттә, ул да совок, әмма аны халык җылы-җылы карый, ул чорны күтәрелергә дә кирәктер. Фестивальгә да чакырмыйлар, аны белән Нәүрүзгә дә чакырмыйлар, туган туфрак белән Гүзәл Мәсәл белән дә чакырмыйлар. Күтәрелергә кирәк, шуңа күрә менә безнең 100 ел җиткәндә шушы нәрсәләрне уйладык. Бу Метерлинкның күк кышы инде ул күптәнге хыялыбыз безнең 13-нче елда менә шундый интервьюда булган әле куярга җыенабыз дип. Нәрсәгә сайладык? Станиславский тик торганда гына үзенең театрының 10 еллыгына күк кышны сине птицаны куймагандыр инде. Әлбәттә Станиславский белән үзебезнең тиңләү инде бу уятсызлык. Шулай да дип әйтәм, 100 еллык катны театрда куяладыр. Безнең күптән менә шундый фәлсәфи, әкият, мюзикл иттереп куясы киләдер. Чөнки безнең Җырым табар сине Хайвахитның мюзиклы президент аны дәүләт статусы бирә кайткач карады, әйтнә дә исе китеп, шулай иттереп. Безнең хәзер безгә дәүләт статусы биргән президентка, без әлегә Татарстанда бердән-бер профессионал театр Рөстәм Нургалиевич ачкан, күрсәтәсебез килә 100 еллыкка шундый матур мюзикл дип әйтик инде, әкият, олылар, балалар белән, оныклары белән карый торган. Хәзер шундый заман бит менә бу. Хәзер шундый заман. Мин реплика гына әйтәм. Хәзер шундый заман. Мин синең идея, уйларыңа, фикерләреңә өстәп кенә әйтәм. Хәзер әйбер язылса һәм куелса, әйбәт итә, әйбәт. Берәүдә мактау язмас. Берәүдә дип әйтү язалар бераз. Начар нәрсә булса, шикаят язучылар бик күп хәзерге заманда. Белдекле булып күренүчеләр. Шулай. Аннан менә икенче спектаклебез әйтеп киттеләр инде безнең Галиәсгар Камалның безнең шәһәр серләре. Моны да күптән куясы килгән әйбер, безгә күк кыш нәрсәгә дә кирәк. Нәкъ менә шушы Галиәсгар Камалның кую өчен, сезнең ярдәм белән әзрәк Әтнә театрын шаулату өчен, чөнки без Галиәсгар Камалны куеп чыксак, без аны Алла бирсә куеп чыгарбыз. Аны сез күрмичә калсагыз, аны халык та күрмәячәк. 11-нче елны, 1911 елны язган әсәр, Сәйяр труппасы куйган 11-нче елны, 12-нче елның 1-нче январында Габдулла Тукай язып чыккан. Чит шәһәрләргә баргач гөл сырыйлар, Казан ничек, халкы ничек, Шәрык клубы ничек, фәлән ничек. Әлбәттә инде матур сүзләр ишетәсе килә, Казан турында читтәге милләттәшләрнең ялганларга күңел бармый, дөресен әйтеп тегеләрне рәнҗетәсе килми. Менә хәзер инде Галиәсгар Камал безнең шәһәр серләрен язып, бөтен шәһәрләргә Казанның серләрен ачты. Менә хәзер шуны укыгыз да, нәрсә икәнен күрерсез дә, белерсез дә дип әйтәм дигән.
Менә бу спектакль җәмәгать 100 елдан артык узган ул пьеса. Анда бер нәрсә үзгәрмәгән. Анда шул Казан. Менә бу әйберне без сезнең белән әзерлектәге арт подготовка ясамыйча, әгәр без аны Әтнә сәхнәсендә куйсак, шул Әтнә сәхнәсендә беренче премьерадан соң үләчәк тә ул спектакль. Зато яңгырап калачак. Яңгырамый, алмазга әйтәм бит, сез яңгыратмасагыз берәү дә белми аны. Әтнәдә теге имеш-мимеш сөйләшеп йөргән генә булмый. Кайчан була, кайчан әйтегез, яңгыратырбыз. Алла бирса, яңа елда. Языскы тормыш бу буны язган үз вакытында, әйме? Ә хәзер язучы бармы? Шул сорау бит актуаль тора. Тормышмы бу? Әйе. Чираттагы сорауга күчәбез, Рузилә. Менә шушы репертуар проблемасын дәвам итеп Рамилгә сорау. Менә димәк театр үзенең репертуарына иске әйберләрне алу, бу театр музей, ниндидер осознанный театр музей ясарга тырышумыны. Бу ни репертуар булмаганы, яңа репертуар булмаган түгел әйеме. Һәм тагын дәвам итеп менә бу райком секретарь белән Миңле Камалны Рамил театрда гүзәлне шишендерә алды. То есть сезнең кинода, театрда сезнең андыйрак әйберләр булмаячак, әйеме? Шушы Нияз әйтмешли совок юлыннан гына барачаксыз, әйеме? Сез татар кызын сәхнәдә шишендермәкче буласызбы? Мин сездән сорыйм. Ә кинода ярыймы татар кызын шишендерергә? Мин әлегә шишендерергә җыймыйм. Теге әсәрләр турында әйтсәгез, менә дөрестән дә менә мин 2008 елда килдем театрга. Минем шундай үз-үземә әйткән шиктебет нәзер сүзем каядыр 2018 елга 100 еллыкка Әтнә театрында куелган, Әтнә халык театрында куелган орысча әйтсәк знаковый спектакльләрне кире кайтару дигән үземнең теләк бар иде. Шуңа күрә ел сайын бершәр әсәр булса да, элеккеге шаулаган, Гомәр абый куйган, Гомәр абыйга кадәр булган спектакльләрдә бәлки аннан соң да булган спектакльләрне кайдыр кире сәхнәгә менгезү, чөнки дөресен дә ул әсәрләр тик тормалыгына шауламагандыр инде, димәк, халык яраткандыр ул әсәрләрне. Шуңа күрә шундый фикер бар иде, сәхнәгә кайтару дигән менә без шул спектакльләрне куйдык. Куйып маташабыз әле әлеге заманга кадәр. Менә ни өчен без ул спектакльләрне кабаттан торгыздык? Без бит әле бу 100 еллык ул театрына түгел, ул театрның тамашачысының да бәйрәме. Шуңа күрә безнең Әтнәдә ул халыкның мнениесен дип әйтим инде, без тыңлыйбыз, ишетәбез, алар да кабаттан шул спектакльләрне карыйсыбыз килә дигән шундый бер фикер бар иде. Менә без шуңа да инде безгә этәргеч булды шушы. Кайчан алга таба бара башлыйсыз? Ник без алга таба барабыз параллельно шулар белән бергә. Без бит елына бер генә спектакль куймыйбыз, без сәхнәдә шишенү алга таба барыш булса, безнең беренче профессиональ статуста шәм беренче сезонда Рамилнең беренче куйган спектаклендә сиясемме, симисемме Флорид Буляковның яшь Фатиманы Рамил шишендерде. Сез аны күрмичә калдыгыз, чөнки нәрсә дип әйтим, менә без күренмибез. Инде ул андыга калса. Инде әсәрләргә килгәндә без алай борын гына дип әйтмәсем, Зөлфат Хакимин да куйдык. Мин син яратам, аны берәү дә куймады бездән башка. Язым бозлар акканда. Аннан Рауил Сабырда булды. Рауил Сабырында куйдык беренче сезонда. Аяз абыйда булды. Аяз абыйны классик дип әйтәм киннәре. Аннан соң менә шушы күк кыштан гына чыгып әйтә алмыйм. Андагы бер төп фикер дип әйтим, төп фикерләрнең берсе менә безнең исламдагы да, христиан динендә дә булган сабырлык, үзенең тәкъдиренгә ризалык булу, тәрбияләү балада. Андый бездә әсәрләр юк. Бездә мальчишки-бальчишлар гына. Бездә бай күршедә тора икән, ярлы малае аны рогаткадан атырга тиеш, я шартлатырга тиеш, я нитәргә тиеш. Ә менә андый әсәрләр бездә әлегә юк. Менә анда шундый фикердә үткәрелә. Нишлисен? Аллаһ Тәгалә тигез иттереп яратмаган безне. Кемнедер байлык белән сыный, кемнедер ярлылык белән сыный. Шуны сабырлык белән кабул итә белергә өйрәткән әсәрләр бармы әле безне балаларны? Или без әле дә теге нишекелле давай революция ясарга, давай тигезлек пушырга да бүлергә урталай дип әйтәбезме? Менә ул фикердә бар. Андый бит яңа әсәрләр юк, булса бик әйбәт булыр иде. Менә Алмаз абый да әйтте, әсәрләре бар, аны куймыйлар ди, ул безгә күрсәтми. Әвәлки куйыр, яхшыпак кына бер-бер дә ишетмиш. Әтнәдә бер уйныйбыз да. Минем репертуар җитәрлек, эстрадада байтак театр куеп йөрим үземдә. Сезнең хәлдә?
Риман абый, Андан соң хафидегіз, андан соң бір сөз айтмыйша қала алмаймын енді. Міне әсерлер дегеннен ол бит әлі труппадан да тұра. Егер де өзіңіз білесіз, біздің труппа нешік деп айтайын. Яшьлер. Алар белән, допустим, король лир қойып болмай хәзерге моментта. 75 яшьлек Камил абый бар бездә Бәйрәмов. Менә 40-50 яшьтәгеләр юк бездә. Бездә 20, 22, 23. Ой, алар куялар. Риман абый, сезнең сорауыгызга күчик. Шаяры бірақ айтып башлайым әлі. Маратның өз аяғында басып тұрған 25 артист бар деген аңлап бітірмедім. Өз аяғында қалғанда ятып тұрмын. Юк инде аның, булай инде. Yok bilemiyorum bu sizin motor silem tilinde. Mene bu matbuat konferensiyası bu adı geçmeyin. Üzerine bir soru koydum şu an cevap biramım. Hazır da cevap biramım mi? Etne ol kişkine rayon. Etne özü bir zoruna avul bitinde. Tiyatro 100 yıllıkını bayram etken icad kolektifleri var. Lakin onlar ilk şey işlemiydi. Koyberleri bitken iskalıgına mi? Etne tiyatro haman dersi ben nerse tutayken etne de tiyatrona demin. Şu an cevap tamamım. Kimdir ettiğinde tevagatı, ilham bir edip de bu ansı ikinci meselelerdir. Niçin şu an yaşıyorlar? Ben şuna cevap bilemem. Sizge yerden mütellerin o Kamal Tiyatro ile ilim tegizini bilemem de. Риман абый, ул Илемтәйнең Камал театры белән ул 20-нче еллардан бирле барган ул Илемтә. Мин аны менә инде дә әле Мөхәммәд Ай Мәхдиевнең даниларын укып торган менә шу Казан артының бер хикмәте ул. Siz аны нәрсә дисәгез дә, теге үзенең мактый дисәгез дә. Менә кызлар, егетләр, монысы инде матбугат өчен түгел. Үзара гына сөйләшкән сүз. Безнең беренче президентыбыз Минтимер Шәрифович Шаймиев һәр җәйне Әтнәгә кайтадыр. Әтнәгә кайтып бер көн ял итеп китәдер. Су буенда җир җиләге җыеп, ул бер кая чагылмый, анда брифингта әйтелми, жоқ, барды кайтты Әтнәгә, очып барып. Ни хикмәт ярар, без Минтимер Шәрифовны аңлыйбыз инде, ул шундый җир кешесе, ул хиссият кеше, ул театрда премьерларны калдырмый. Ни хикмәт безнең икенче президентыбыз Рөстәм Нургали улы Минханов та шушы традицияны дәвам итә. Татарстанда мин үзем генә белгән безнең Әтнәнең ул платиналарыннан, ниләрдән караганда күпкә матур җирләр бар, күпкә җиләклерәк җирләр бар. Менә алар аны үзләре дә аңлатып әйтә алмыйлар. Сез аңлыйсызмы? Менә ул Казан арты. Алар өчен җиләк үстерәсезме? Ул ни түгел. Менә Казан арты элегелектән мин аны Алыса тирәнгә кирип китәм инде. Казан арты. Мин менә кичкенә вакыттан аңламыйм. Нишләп арты, нишләп без арты Казанның? Арт әйбәт җир түгел итен, димә. Менә мин 50 яшькә җиткәч аңлый башладым моны нәрсә икән. Казан арты нәрсәне аңлата икәнен. Татар йорты, татар утары традицион. Алды белән чыгып тора олы юлга, урамга. Артында аның бакча, ямагат. Бакчаның артында тиреслек түгел, бакча. Әйбәт хуҗаның арткы ягында җыртын бакча. Бәдрәфтә түгел, тиреслектә түгел. Менә ул Казан элегелектән олы юлга, Иделгә чыгып торган. Идел ул вакытта юл җылга, арттан бакчасы булган. Шуңа күрә менә әлеге иске Мәңгәр турысындан да зыйратлык, анда Казан ханнарының җәйге резиденциялары булган. Алар теге яшел чирәм чыга башлауга, атларны җибәреп булырлык, алар чатырларын кырып шунда җәй буе яшәгәннәр. Шуннан җафраклар әнә бүгенге эштә башлагач кына Казанга күчкәннәр. Чөнки ул монда таш куатларда, Казанка буенда ширки ашатып ятмаганнар аларында, әнә табигатьтә булганнар. Менә ул Казан артында тикмәгә генә Тукай да чыкмаган, тикмәгә генә Мәрзәни дә чыкмаган. Аның бөтен зыялысы Сөембикә ханбикәнең 30 мең нагай килгән Сөембикә белән аларны шунда Алат юлы буенча урнаштырган. Алат бәрәзә-бәрәскә, шуңа күрә Алатлар, бәрәзәләр, алар икенче халык. Бәрәскәләр частично, ну бәрәзәләр бастан, алар нагайлар, аларның сөйләмнәре икенче, аларның яшәешләре икенче. Менә бу мәдәният, сәнгать, мәгърифәт, бөтенесе, Салих Сайдашев, Габаши, кемне генә алмагыз, Максуди, алар бөтенесе менә шул Казан артында. Ул теге ни түгел, аның ниндидер энергетикасы бар шундый. Безнең президентыбыз андый нечкә материалларда бик нитеп җөрмәсә дә, ул прагматичный кеше, уланы тел белән әйтеп аңлата алмый, уланы әйтә алмый, уланы үзе дә тоймый, әмма шунда кайткач ул үзенең аккумуляторларын заряжать итеп китә. Анда Габдулахатның сые әлбәттә бөтен нигә танылган инде, аны җырлыйлар да, но бит
Анда түгел хикмәт. Бір жыл қайтыр, 2 жыл қайтыр, 3-ші жыл қайтмасы. Жыл сайын қайта, чөнки үзләре аңламыйлар, но алар менә шунда үзләрен зарядка, подзарядка алып китәләр. Менә шунда ул. Шуңа күрә аның театры да шулай булган. Без менә уже Арчаны ягына китәсен, анда уже театрга истәре китми. Ул Әтнәнеке менә үзәк менә Казанның артына бит нәгатьтәнә шунда ул. Аларга концерт кирәк. Әтнә халкычыннан да менә 18-нче елдан дөрес сорау. Бездә хәзер 100 җыллыкларында үткәрәләр. Кайчандыр әле 70-нче елдан театрларын исәпләгән кешеләр. Әмма Әтнәдә чыннан да 18-нче елда ничек менә декабрь кичендә, җомга кичендә уйналган спектакль. Рәхмәт сезнең коллегаларга ул вакытта яшәгән 19-нчы елда эш газетасында тәнкыйтьләп язып чыкканнар, портоздырып, идеология ягыннан алама әсәр куеп чыктылар дип. Әмма ул документ менә сез эшлисез, сезнең хезмәттәшләр эшли. Ул документ 18-нче елда Әтнәдә шундый алама спектакль куелды дигән. Шуннан соң да менә әйтәм 100 җыллыкка китап әзерлибез. Алла бирсә саллы китап. Ул китап чыккач сезне тагын чакырыбыз, сезгә бүләк итербез, аңлатырбыз. Матур гына зур гына яз нәшриятында чыгарга тора. Менә ул китапны эшләгәндә шуннан да 40-нчы еллар булсын, 50-нчы еллар булсын, 60-нчы елларны әйткән дә юк. Гөл газета белән, Гөл матбугат белән эшләгәннәр. 2 газета ул вакытта обкомныкы, 2 райком обкомолныкы. 4 газета Әтнә театрын, Әтнә халык театрын ул вакытта бит районда түгел, гади бер авыл, Арча районының бер авылы, жулы юк, бер нәрсәсе юк. Бар тик театры гына бар, халык театры. Мәскәүгә хәтле барып җиткән, Ульяновскига барып җиткән халык театры бар. 2 жылга, даже советский Татарияда, социалистик Татарстан әйткәндә, Жугул татар газетасы, 2 зур күләмле мәкалә Әтнә халык театрына 73-нче елны алыгыз, 74-не алыгыз, 75-не алыгыз, архивтагы казнасы икән. Сезонны башлый Әтнә театры, сезонны яба, шуның белән Казанга килде. Гел ни булган. Мен шуннан да тарихка килгәндә 90 елга килеп җиттем дә, соңгы 10 елда бер район газеты бар әле жарый безне искә алган. Шундый бушлык. Барабыз, барабыз, зарядка бетте. Сезгә барабыз. Килегез Алмазай, килегез. Алла бирсә 12-нче, 13-нче октябрьдә без сезонны ачабыз. Былтыр премьера белән, соңгы премьера безнең Әниемнең ак күлмәге. Безнең әни ролендә анда Найла Пайгараева уйный. Бу символик әйбер дип әйтәс килә. Безнең дәүләт театры булгач иң беренче спектакльдә да шундый хәл булды. Сиясәт Мәсимов һәм Фарид Бүләковның өлкән артистыбыз Такир абый Фәйзрахманов баш рольдә уйнаган, авыртып китте бик каты. Шуннан гел безнең шул Камал театры инде, театрга барып шунда җыгылып, Шамил абый исән вакытта Наил абый Дунаев безнең белән уйнарга ризалык бирде, бик теләп, бик әйтеп һәм уйнап чыкты шулай иттереп. Ул аны әле дә монсын да язмасагыз була, чөнки аннан соң Камаллар үпкәләр. Наил абый үзенең юбилее җиткәч Камал театрында әйтә икән, Наил абый нәрсә куябыз? Әтнәләр белән сиясәт исеменә куябыз. Камал театрында шок әлбәттә, когда әйдәп баручы актер Академия театрының Әтнә театры белән спектакльне уйныйбыз мин юбилейга дип әйтә. Куймадылар инде, алай була алмый бит инде. Бабайлар шуган куйдылар. Но менә шул әйтүе бит аны кыйммәткә тора. Шуңа күрә ул 69 елдан бирле барган ди традиция. Асия паянда уйнаган бер спектакльдә безнең телевидениедә актерыбыз авыртып киткәндә Камал театры актрисасы уйнап чыккан безнекеләр белән. Ул элек-электән андый әйбер бара. Камал театры артистлары теләсә кайсы театрда уйнамыйлар, теләсә кайсы труппа белән. Алар безгә генә киләләр. Шуңа күрә бу Наил апай белән уйнады. Ул 100 еллыкка шулай ук менә шундый 100-нче сезонны былтыр яптык бит инде. Наил апайның безнең белән уйнавы үзе дә бик рәхәтләнеп уйнады, халыкка да рәхмәт әйтте. 12-13 килегез октябрьдә Алла бирсә карарсыз, күрерсез. Наил апай безнең әни, без балалары. Аннан инде менә монсын ясагыз да була. Фәрит Рафкатович Марсель абый авырып киткәндә дә инде соңгы елларда халык театры Гомәр абый эшләгәндә элек бит Марсель абый гел кайтадыр иде, Гомәр абый заманында 2 көнгә кайтадыр иде, әзер спектакльне шомартып китәдер премьера алдыннан. Шуннан Марсель абый авыртып киткәч Гомәр абый аптырап кына Фәрит Рафкатовичка барды. Фәрит Рафкатович та бик ризалашып кайтты. Әле без аңа бик гаҗәпләндек, ул теге безне орышмады, сүкмәде, матым нитмәде Марсель абый шикелле, зур гәүдәләре белән дип нитмәде. Бик тыныч кына безне карады, булай диде, китеп барды. 2 мәртәбә кайтты шулай иттереп. Шуннан дәүләт театры булгач инде Фәрит Рафкатовичның якташыбыз бит Бәрәскәдә тамырлары йорты дигән шикелле хәзер. Әтиемнең истәлегенә сезнең белән беренче мәхәббәтне куям дип безгә
безгә бер 3 сезон вәгъдә итеп җырды, хәзер инде Наил апа әйтә хәзер. Тәки Фәритне күндереп булмый, күндерәм әле күндерәм, сезнең белән бер спектакль. Буага хәтле барып җитте Фәрит Рафкатович. Анда спектакль куйды. Ә менә Әтнә кайтып әле куймады, вәгъдәсен үтәмәде, ансын язсагыз да була. Вәгъдә иман. Нигездә Әтнә булса да име аларның. Марсел абыйларның да Марсел абыйында нигезендә бәрәскә әйе Сөйләсән ярыйдыр. Сөйләсән ярыйдыр мажук. Сөйләмә язмассыз. Безнең бит имә җәмәгать ничек булды? 2 ел рәттән без театрлар сабан туен безнең өстә булды. Былтыр инде аны чираттан дип Әтнә театрына йөкләделәр дә. Ничектер менә монысын язмагыз, безнең главабыз инде сабан туй алдыннан мәйданны таптап җөрисез юганда дип рөхсәт бирмәде дә, сөйләшеп былтыр сабан туй булды Сабан лесхозында. Әмма әзерләдек аны без. Тарантасларга, КамАЗларга тиеп тарантаслар алып бардык. Ул Әтнә сабан туйның фишкасы бит инде 25 Жигулят, збруйлар белән жалкылдап чыга торган. Без инде барган идек, тегендә дә алып булыр дип сабаларда. Безгә бер абзый шуның өчен җаваплы фанердан ясаган фиолетовый яркий төскә буяган бер тартма җигеп атка килде дә, без астагфирулла мондай әйберне без чыгара алмыйбыз дип, 2-3 тарантасны Орҗан газбруйлары белән КамАЗларга тиеп, шунда барып сабада уздырдык, ачышын ясадык, бик ошаттылар, бик яраттылар. Ә инде быел үзебезнең 100 еллыкны исәпләп, үзебез дә уйлаган идек. Әйдә, шап китте безгә уздыру, әйтү. Әйдә Әтнәдә уздырабыз шуннан да театрлар сабан туен, чөнки 100 еллыкка без кемдән? Режиссер килә, директор килә инде театрның. Анда бит труппа килә алмый, 14 театрның безнең ниләрен. Әйдә менә шунда сабан туйга алар как бы безнең белән бергә 100 еллыкны билгелиләр дип. Ул вакытта фикер бар иде безнең Бәрәскәдә уздырырга. Нәкъ менә Бәрәскәдән бит инде безнең Рәфкать Бекчәнтәев Бәрәскәнеке, Зөлфира апай Зарипова, Илдар Хайруллин чыгышы шуннан, Марсель Хаким Сәлимҗановның чыгышы шуннан, Хаким абыйлар шуннан. Менә күрсәтәсе килгән шунда сабан туйда сугыш вакытында Хаким абыйлар Камал театры Әтнәгә гастрольгә кайткач, кичкенә Марсельне Хаким абый җитәкләп 8 километр җәяү Бәрәскәгә алып килә. Марсель абый үзе сөйлидер. Әти алып килде, зиратка алып керде. Менә улым, синең бабаларың шушында жата дип әйтте диде. Менә шушында кайт, шушында җыр дип. Гомер буе Марсель абый ангелка хәтле җитәдер. Гөлнар апай белән бик жараткан кичекләре бар, ул кичек вафат булгач, Әтнә җулында күмделәр, кайтканда Әтнәгә этне нитеп китербез дип диге, хәлем белеп дигән шикелле кабер янында. Гөл Әтнә дип яшәде. Ясыйсы килгән шуны сабан туйда әйтеп, кичкенә Марсельне җитәкләп чыккан Хаким абый шулай иттереп ниткәнен, 16 яшьлек Зөлфира Зарипова сыер савучы болыннан кайтып килә, киянтәләрен күтәреп дип артист буларак хыялланып, һәм башка Илгиз Вилданович Хайруллин безнең Ленин исемендә хуҗалык рәисе, бик абруйлы җитәкче, диндәге кеше, хаҗи кеше, башта бик канатланып киткән иде. Аннан соң, ой җегетләр, артист халкы бик ни бит, чорсыз бит, исламга бик туры килеп бетмәс, ислам канунына аларның тәртибе дип рөхсәт итмәде. Но без инде Илгиз Вилданович белән сөйләшдек. Илгиз, исән булсак, синең белән минем яшемдә әле артист халкы да безнең тәүфикка килер, бәйрәм иткәндә лимонадтан көчлерәк әйберешмәс, һәм без Бәрәскәдә шушы сабан туйны ничек тә уздырырбыз, Марсельне дә кертербез кичкенә, Хакимне дә кертербез Хаким абыйында дип, шулай итеп хыялланып калдык. Марат абый, рәхмәт. Кызганычка каршы безнең матбугат конференциясына бирелгән вакыт тәмамланып килә. Тагын бер тапкыр әйдәгез очрашу көнен билгелик, Ленур. Кайсы көнне журналистлар Әтнәгә театрга бара? Кайсы көнне чакырасыз сез аларны? Безнең 12-13 октябрь шушы безнең 101 сезонның открытиясы дип әйтәсем килә. Но гафу итсәгез, мин тагын бер генә сүз әйтәсем килә. Менә шушы 100 еллык юбилей уңаеннан инде безнең шушы октябрь айында сезон ачып җибәргәчтен 4 театр безне менә үзләре теләк белдерделәр. Әтнә халкын, тамашачысын, театрыбызны 100 еллык белән тәбрик итеп, үзләре киләләр. 26-27 октябрьдән башланып китә, 26 Чаллы театры килә безгә, 27 Әлмәт театры килә, 3 ноябрьдә Минзәлә театры килә һәм 17 ноябрьдә безгә Камал театры киләчәк. Менә шушы үзләренең безне тәбрик итеп китергә инде. Һәм иң соңгысын әйтеп китәсе килә, шушы китап турында сүз булды. Чыннан да мин менә үзем театрда эшли башлагачтын, безнең театрның юк иде зур башка театрлардагы шикелле тарих китабы.
каты тышлы, шундай матур, менә мин шул хыял белән яна башладым. Иң беренче эш көненнән үк һәм шушы хыялны менә Аллаһка шөкер 100 еллык тарихка үзебезнең театрга шушы бүләк булачак инде. Әлбәттә, һәр эшне башлаганда аның матди ягын уйлыйсың бит инде. Китап чыгару үзегез беләсез, ул бик җайлы не түгел, ул бик күп чыгымнар таләп итә. Һәм шулай итеп үзебезнең якташыбыз дип әйтим инде, Таттелеком ачык акционерлык җәмгыяте генераль директоры барыгыз да беләсез. Латфулла Нурислам улы Шафигуллин, шулай бик зур рәхмәт әйтәсе килә, бик зур рәхмәт сүзләре. Һәм инде бер өлешен әлбәттә үзебезнең министрыбыз Ирада Хафизяновна шулай бер өлешен инде капларга менә вәгъдә итте. Аларга бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Шул. Рәхмәт. Рәхмәт. 12 октябрь безнең открытие. Конкретно әйдә, кайсы көнгә чакырабыз? Әйдәгез. 3 сәгать сөйләшәм Алла бирсә кызлар белән. 13 октябрь ул безнең шимбә көн, шуңа күрә җомга көнне килсәгез, сезгә җайлырак буладыр. Димәк, 12 октябрь көнне татар журналистлары Әтнә театрына бара. Киләбез, алып китәбез, автобус белән китереп куябыз. Әгәр дә шундый менә тәкъдим бар инде, без бу конференцияны шулай ук башта уйлашканда үзебезнең театрда эшлисе килгән иде, әйме. Мин инде тәкъдим иткән идем бөтен журналистларны Камал театры кырыенда җыеп, автобус җибәреп, шул автобус белән алып кайтырга, илтеп куярга. Әгәр дә инде мин сезгә һәрберегезгә шулай ук чыгармын, редакторларыгызга, бәлкем үзегезгә, дөрестән дә әгәр дә җайыгыз килсә, автобусы җибәреп, мин бик теләп сезнең барыгызны үзебезнең Әтнәгә спектакльгә алып кайтыр идем. Җегетләр, кызлар, аннан нимә кызыксын саз менә әйтәдер. Менә безнең Гөлүсә Батталова, безнең театр хезмәткәре, шагыйрә, әле яңа гына язучылар берлеген алдылар. Тарихта бик сирәк кеше Ринат абый Харис булган бай, беренче китап чыгуга алган Ринат абый Харис үзе әйтте. Мен Гөлүсә Батталова дип бер ир кеше язалар дип уйлаган идем, псевдоним белән дип, шундый кыз бала икән дип. Гөлүсә безнең киләчәктә дип менә әйтәбез, сезнең белән эшләргә әйбәт булыр дип уйлыйбыз. Әгәр координатларын алып каласыз икән, бик яхшы булыр. Ул сезгә ниләр биреп торый, шуны информация дип әйтәм инде. Журналистка бит информация кирәк, үз заманыннан беләм. Шул табып булмыйдыр шуны әйтергә. Иң яраткан кеше инде теге компьютерга ни җибәреп жаткан кеше, мәгълүмат. Әтнә театрында шул булды, Ньюсмейкер. Әйе. Матбугат секретаре булай. Әйе, менә әле кичә генә бүген үк кайта Зөһрәнең баласы булды. Фаяз Фаязович, 2 актерның дип. Зөһрә һәм Фаяз Гали Хусайновларның. Марат, бер генә сүз әйтәсе килә. Син тагы матбугат конференциясе булса, монысын язмагыз дигән сүзләр әйтмә. Журналистлар нәкъ менә ярамаган нәрсә язарга яраталар. Мин үзем журналист, мин махсус әйтәм, яз. Ул әйтә, кирәкме дигән әйберне нәкъ шуны төртәс килә. Рәхмәт, Марат абый, рәхмәт барыгызга да. Журналистларга игътибарыгыз өчен һәм сезгә уңышлар телибез. Шулай ук инде шушы тантаналы рәвештә сезнең каршыда мин шулай ук Алсу Җәүдәт кызына һәм Садыков Шамил Мөхәммәд улына шушы беренче шалтыратудан ук мөрәҗәгатебезне безнең инде шушында конференция уздырырга рөхсәтен биргән өчен һәм шулай итеп бүген бик матур итеп сезгә алып барган өчен, ярдәм кулы сузганыгыз өчен рөхсәт итегез инде. Рәхмәт хатлары сезгә тапшырырга. Рәхмәт. Түземлегегезгә рәхмәт, безгә түзеп торган өчен. Кайтыгыз Әтнәгә. Рәхмәт.